Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июнь айының 26 көне, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга файдалы атна, күтәренке кәеф, нәтиҗәле эш көне теләп калабыз. Казан мэриясының мәдәният бүлеге оештырган шәһәрара елның иң яхшы алып баручысы бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Әлеге бәйге быел беренче тапкыр уздырылса да, нәтиҗәләре шатландырырлык дип белдерделәр безне. Конкурсның максаты турында мин жюри әгъзасы, Татарстанның атказанган артисты, танылган алып баручы Инсаф Абдулладан сорап белермен. Һәм шулай ук студиябызда бүген кунакта бәйгенең махсус призына ия булган алып баручы Нәзифә Алимова да бар. Хәерле көн, кадерле мөхтәрәм кунакларыбыз, исәннәрмесез? Инсаф, Нәзифә. Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн. Исәнсез. Нәзифә, сезне чын күңелдән тәбрик итәбез махсус бүләк алуыгыз белән. Һәм инде әлбәттә иҗади уңышларны теләп калабыз сезгә. Менә иң беренче соравым Нәзифәгә булсын әле, Инсаф. Әлбәттә. Ничек ул менә шушы юнәлешкә кирип киткән? Чөнки ул миңа эш ошый. Мин аның белән кызыксынам. Әнием белән без төрле конкурсларда аштык әйе. Менә шулай кирип киттек инде. Гадәттә без тапшыруыбызны бүгенге көнгә кирип калган вакыйгалардан башлап җибәрәбез. Ә инде менә әлеге рубриканы безне бүген Нәзифә тәкъдим итә. Рәхмәт, Нәзифә. Хәерле көн Татарстан тапшыруын бүгенге көнгә кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача мәгълүмат дәвам итә. Бүген 26 июнь наркотик мәгъдәләргә һәм аларның законсыз әйләнешенә каршы халыкара көрәш көне. Наркотикларның әйләнешен контрольдә тоту омтылышына 100 елдан артык. Шуңа да карамастан проблема элеккечә халык сәламәтлеге һәм кешеләрнең, бигрәк тә яшьләрнең, шулай ук милли иминлек өчен җитди куркыныч булып тора. Социаль, икътисади һәм сәяси тотрыклыкка зыян китерә. 2002 елның 26 июнендә Алтын бөркет милли кинематография премиясының беренче тапкыр тапшыру тантанасы була. Кинобүләк Россия һәм чит ил фильмнарына, шулай ук кинематография өлкәсендә күренекле казанышлары, илбез һәм дөнья киносын үстергә профессиональ өлеш керткән өчен бирелә. Хәзерге вакытта Алтын бөркет ел сайын үткәрелә, тантанада 23 номинациядә бүләк тапшырыла. Бүген барыбыз өчен дә гадәти булган теш щеткасының туган көне. Иң беренче теш чистартучы җайланмалар агач таяклар булган. Кытайда төкле теш щеткасы 1498 елда барлыкка килә. 1938 елда нейлон төкле щетка уйлап табыла, ә бер елдан соң Швейцар галиме дөньяга электр теш щеткасын бүләк итә. Тапшыруыбызны кунакларыбыз белән әңгәмә дәвам итә. Бәйге үткәрелгән икән, алып баручылар сайлана икән, Инсаф, димәк, безгә алмаш үсеп килә дигән сүздер инде бу, шулаймы? Заман үзгәрә, ул заман таләпләренә ничектер ятарга тырышалар, алып баручылар. Шоу үткәрергә тырышалар бит инде. Әлбәттә, һәр нәрсәнең үз урыны, ләкин жанрлар дип әйтәбез, менә бу очракта менә шу жанрларны билгеләү һәм анда сәләтле булган шушы жанрга кирип китә торган алып баручыларны барлау, аларны ничектер күз уңында тоту максатыннан эшләнгән әйбер бит инде бу. Сәхнәгә чыккан һәр кем әле ул алып баручы дигән түгел. Дип әйтеп булмый ул турыда. Чөнки сәхнәгә күпләр чыга. Үзләрен алып баручы да әйтәселәр кирәк, җырчылар да, биючеләр дә, теге бөтенесен бер нигә тутырмакчы булар бер флаконга, ләкин алай барып чыкмый икән. Алып баручының үз урыны, җырчының, биюченең дип әйтин, башка жанрлардагы ниләрнең үз урыны, һәм инде эстрада концертлары белән, эстрада алып баручылары белән, менә бу академик дип әйтегән алып баручыларның аермасы бик зур. Сәхнәдә кеше үзен бик иркен торган мөмкин, бик шундый. Ләкин әмма дә ләкин менә академик алып баруга китереп куйсалар, ул алып бара алмый. Монда үзенең закончалыклары, үзенең тәртибе, кысалары бар дип әйтегәндә, менә шуңа күрә бөтен кеше аны булдыра алмый. Шулай ук академик алып баручы инде эстрада жанрында, шоу жанрында алып бара алмый. Аңа үз алып бара алмаска мөмкин. Аңа шулай ук инде әзерлек, менә Нәзифә кебек кичкенәдән дип әйтегәндә, балалар кебек менә конкурс вакытында без инде карадык. Анда төрлеләрен күрдек. Башта инде безнең онлайн, заочно булды сайлап алу, аннан соң икенче этабы, менә инде үзләренә карап, үзләрен күреп, алар белән аралаштык. Менә бу очракта инде без жюри әгъзалары сайлап алганда берничә кешене генә
Монысын төшереп калдырсак та булган икән дип әйттек бит инде бит. Ну, икенче турга үткәрмәскә икенче этапка безнең инде ярар карып карыйк дигән менә 2 кеше генә 3-4 күп дигәндә 4 кеше булгандыр. Димәк, менә бөтенебез бер фикердә булып жюри әгъзалары менә шуның нәтиҗәгә килдек. Төрле балалар бар. Безнең бит инде 7 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм инде 17-дән 34-35-кә хәтле. Яшькә хәтле аларны чагыштырып булмый, шуңа күрә инде монда сәләтле балалар күп. Аларны инде менә үстергә. Нәзифә, әнин белән катнашабыз дип әйттең, име? Димәк, сине әниң әзерли булып чыга. Ул синең остазың инде. Ничек әзерләү бара? Ниндидер текстлар укыйсызмы, шигырьләр өйрәнәсезме? Үзеңне ничек сәхнәдә тотырга кирәк икән? Шул турыда уйлыйсызмы? Ничек әзерләнәсең? Шуны әйтеп кит әле матурым. Әнем белән инде текстлар укыйбыз, шигырьләр ятлыйбыз, төрле шигырьләр, әсәрләр укыйбыз. Менә шулай әзерлек инде бара. Әллә нинди дә булса чаралар алып барганың бармы? Мәктәптә яисә? Әйе, мәктәптә һәр бәйрәм мин уздырам. Менә ул алып баручы булам, әйе. Сәхнә сиңа менә нәрсә бирә? Менә сәхнәгә ул бит инде җаваплылык та сәхнәгә чыгу. Ялгышырга ярамый. Гел үзеңне матур гына тотырга кирәк, матур аралаша белергә кирәк. Балалар белән кайсы ягы ошый сиңа? Матур иттереп үзеңне тотырга миңа ошый шулай. Киләчәгеңне менә сәхнә белән бәйләр идеңме? Ничек уйлыйсың? Әйе. Кем булырга хыялланасың? Алып баручы. Алып баручы? Әйе. Әле бәлки берничә еллар узып, менә шуннан да менә алмашка килә торган Нәзифәдер әле бу. Ничәнче сыйныфта укыйсың сеңлем? 8 калган инде. Шушы урында тукталып, безнең тапшыруыбызны медицина рубрикасы дәвам итә. Аны инде без шулай ук Нәзифә белән бергә тәкъдим итәбез. Табиблар энергетик эчемлекләрне кахвадагы кофеинга карый күпкә зыянлырак дип саный. Кыска вакытка организмга энергия бирүче, хәлне куәтләтеп җибәрүче энергетикларга карата дәүләт дәрәҗәсендә дә борчу белдерелә. Россия дәүләт думасына 18 яшькәчә энергетикларны сату тыелу турындагы закон проекты кертелде. Закон кабул ителгән очракта агымдагы елның 1 сентябреннән яшүсмерләргә әлеге эчемлекләрне сату тулысынча тыелачак. Аңлатмаларны Хәерлекен Татарстан тапшыруының даими эксперты, медицина фәннәре кандидаты Илдус Латвуллин бирә. Беренчедән энергетикларның нәрсә булу турында билгеләп үтәргә кирәк. Энергетиклар алар эчендә зур күләмдә кофеин, шикәр һәм башка метаболизмны тизләтеп җибәрә торган менә шундый матдәләр булган эчемлек. Бу матдәләр алар закон күзегеннән чыгып караганда алар тыелмаган, алар кулланылырга ярый. Мәсәлән, кофеин ул наркотик һәм башка тыелган матдә түгел. Таурин, гуаран, L-карнитин кебек матдәләр булырга мөмкин аның эчендә һәм күп кенә дәрәҗәдә шикәр. Менә шундый эчемлекләр аларны энергетик дип әйтәләр. Аларның зыяннары хәзерге вакытта әйбәт кенә өйрәнелгән. Чынлап та алар бер яктан кешенең игътибарын арттыра, кешегә энергия биреп җибәрә, кешенең реакциясын тизләтә, йокысын әзәйтә, бу бер яктан алганда. Ләкин икенче яктан алганда аларның зыянлы яклары да күп. Мәсәлән, кешенең йокы ритмы бүленә. Кеше йоклый алмый, һәр вакыт үзе күнеп килгән менә бу йокы ритмы бозыла. Һәм кешенең йокысы бүленгәч, аның энергиясе тагын да әзәя, энергия әзәгәч ул энергетиклардан тагын да күбрәк эчә, күбрәк эчкән саен йокысы тагын да бүленә, һәм менә шундый бер түгәрәк рәвештә бу проблема дәвам итә. Кешедә йокы белән генә түгел, психологик проблемалар да булырга мөмкин. Мәсәлән, кешедә курку хисе килеп чыгарга мөмкин. Ниндидер үз-үзеңә ышанмау, ситуациядан курку, ниндидер хәвефләнеп тору булырга мөмкин. Энергетиклар белән бәйле. Һәм кайчакта энергетиклар алар диурезны арттыра, гади итеп әйткәндә сөюне арттыра инде, һәм кешенең сусызлану симптомнары да булырга мөмкин. Балалар өчен энергетиклар алар киңәш ителми. Балалар өчен алар тыелган дип санала. Күп кенә илләрдә, безнең илдә генә түгел. Бу минемчә дөрес инициатива, бәләкәй балаларга һәм яшүсмерләргә энергетиклар эчү ярамый. Зур кеше әгәр дә энергетик ала икән, әгәр дә безнең илдә кабул ителә торган менә бу кануннар зур кешеләргә эчәргә тыймый икән, минемчә энергетикларның этикеткасында барып язылып куелган булырга тиеш. Бу сезнең өчен зарарлы, менә сигаретларның үстенә ничек язалар? Менә шулай язылган булырга тиеш. Бу сезнең өчен зарарлы, менә мондый проблемалар булырга мөмкин дип язылган булырга тиеш.
Былай гомумән алганда проблема нәрсәдә? Кеше энергетик эше икән, демәк, аның моңа мохтаҗ, ул моңа мохтаҗ дип бит. Бу проблеманың асылын табырга кирәк, нигезен табырга кирәк. Әгәр дә кешегә энергия җитеп бетмәй икән, демәк, аның нәрсәседер аңа җитми. Бәлки аның туклануы дөрес түгелдер. Бәлки аның йокы ритмы дөрес түгелдер. Менә йокы иң еш сәбәбе була кешенең энергия җитмәве. Әз дигәндә менә шу 8 сәгатен тутырырга кирәк йокының. Әйме? Энергияны күп итеп бирә торган нәрсә ул спорт. Кеше спортка барса, аңа энергетик кирәк булмаячак. Шуңа күрә энергетик ул теге җитди бер проблеманы җиңел генә чишәргә тырышу юлы бит, бит. Ул эшли торган юл түгел. Сен аны вакытлыча гына чишәсең, ләкин бу проблема барбер асылында чишелмичә кала. Шуңа күрә әгәр дә кеше хәлсезләнә, аңа энергия җитмәй икән, аның көче юк икән, беренчедән ул сәламәтме дип тикшерергә кирәк. Бәлки аның калган сыман бизе белән проблемалар бардыр. Бәлки аның башка берәр авырулары бардыр, беренчедән. Икенчедән, әгәр дә ул сәламәт икән, аңа ниндидер башка энергетик белән бәйле булмаган киңәшләр бирергә кирәк. Йокы ритмын рәткә китерергә, спорт белән шөгыльләнә башларга һәм башкалары. Энергетиклар алар сәламәт булган кеше өчен, менә тулысынча сәламәт, бернинди авыру булмаган кеше өчен, ниндидер бер экстремаль ситуациядә кулланырга мөмкин нәрсә. Мәсәлән, әгәр дә кеше рульдә бара икән, кайдыр әйбәт йоклап китмәс өчен бер тапкыр гына эчеп алу. Ләкин энергетик ул җайлы ич, менә синең йокың килми башлый, энергияң артып китә. Аны кеше бер тапкыр гына ичми, кеше аны кабат-кабат яңадан эчә башлый. Шуңа күрә мин энергетикларны киңәш итмәсем бер кешегә дә. Проблеманы бүтән юл белән эчә башларга кирәк. Ағымдағы ел дөньяда бейек рус җырчысы Федор Иванович Шаляпинның юбилей йылы буларак билгеләп үтелә. Шушы көннәрдә Мәскәүдә данлыклы баска багышланган гала-концерт булып узды. Опера һәм балет йолдызлары, кино һәм театр эшлеклеләре катнашындагы чара Россия президенты каршындагы Мәдәният фонды тарафыннан оештырылды. Якташыбыз Федор Шаляпинның иҗат һәм тормыш юлы исә Казанда эшләп килүче музейда яктыртылган. Атаклы опера җырчысы Федор Шаляпин Казанда туа. Бу турыда музейда сакланучы тарихи чиркәү китаплары дәлили. Писарь ашыгып Федорның фамилиясын Шаляпкин дип ялгыш язып куйган була. Казан җырчының соңгы көненә кадәр күңелендә дөньяның иң яхшы шәһәре булып кала. Казанны исендә гел тота, гел Казан турында уйлый, и даже аның бар менә шуның үзенең истәлекләрендә шундый сүзләр. Я был на многих морях и океанах, в Средиземном море и в Адриатическом, но лучше озеро Кабан я не знаю, не видел. Шулай дип сыкланып, менә шулай дип җылы сүзләр белән Казан турында әйтә. Җыр сәнгате үрләрен яулау да Шаляпинның Казанда башлана. Монда чиркәү хорында җырлый башлаган һәм зур сәнгать белән очрашудан беренче тәэсирләрендә безнең шәһәрдә алган. Экспозиция үзәгендә бөек артистның кызы Ирина Федоровна бүләк иткән шәхси әйберләр коллекциясе урнашкан. Биредә Мамонтов бүләк иткән рояль, Бородинның князь Игорь операсында Хан Кончак роленың театр костюмы, аның тавышы язылган витрол һәм пластинкалар, театр афишлары һәм программалар, рәсем эшләрен күреп була. Әгәр миндә нинди ут янганын һәм шәм кебек сүнүен белсәләр иде дип әйтә торган була Федор Шаляпин дусларына, аларны сынчы булырга тиешлегенә ышандырып. Танылган опера башкаручысы Федор Иванович оста рәссам һәм сынчы да була әле. Ул таланты хәтта сәхнәдә дә күренә. Шаляпинны грим виртуозы дип йөртәләр. Замандашлары аның грим ясау усталыгын Коровин һәм Врубель рәсемнәре белән чагыштырганнар. Федор Иванович беренчеләрдән булып битен генә түгел, кулларын, хәтта гәүдәсен дә гримлаштыра. Очи черные, очи жгучие, очи страшные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я не буду.